Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Бакирова Назилә Гадил кызына юллыйбыз. Онтылмаслык матур гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Рөстәм, килене Гүзәл, оныклары Ленара һәм Данияр котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Газиз кешебез 1962 елның 12 августында Ульяновск өлкәсе Елховый Куст авылында әтисе Гадил, әнисе Ханифәнең 3нче балалары булып якты дөньяга аваз сала. Авыл мәктәбен тәмамлап, Самара шәһәренә сәркәтип машинистка һөнәрен үзләштерергә китә. 1981 елны яшь белгеч кулына дипломын алган килеш Абдреева авылының колхоз идарәсендә сәркәтип буларак хезмәт юлын башлап җибәрә. Нәкъ шунда 1983 елны үзенең яраткан яры Газиз әтиебез Ринат Бакировны очратып, матур гаиләләрен коралар. Яшь гаилә матур тормыш эзләп Новокуйбышевск шәһәренә күчеп китә. 1984 елда нәсел дәвамчылары, уллары, Рөстәмнәре туганның. Әмма барыбер туган якларына булган олы мәхәббәт һәм сагыну өстенлек алып, янәдән алар авылга кайтып, үз хуҗалыкларын булдырдылар. 1992 елда икенче уллары Энем Равил да туып, гаиләне бәхетле итте. Көн артыннан көннәр узып, әнкәйнең улыгаеп, үзебезнең гаиләләр корып, читкә таралышкан мәлләрне тоймый калдык. Бүгенге көндә әниебез инде лаеклы ялда. Ана хакы, Тәңре хакы диләр. Әйе, тикмәгә генә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта Газиз әти-әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле әбекәебез. Сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа изелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без, бала оныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа. Раббым, кадерлебез, син бу дөньяда һәйкәл куерлык зур хәрефтән ана, безгә төрле яктан да үрнәк. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гөр юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән саен күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч барбыр шу кайгылар омтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган саен йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман, бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Назилә Гадиловна, машаллах, күз тимәсен, бик тәүфыйклы бала оныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен 2 дөнья бәхет сәгадәтенә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Uçraşabız birgə bik sirək, əllərin işik biyib, deyib sırağanşı, bir kureşi bu təruk irək. Ni gülə gitsək də, ni tələsək də az, sina sələmətlik baylıqını, sin bitən key şuşı dünyadağı
синең